Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Ва аля ман табиахум би ихсанин иля яумиддин. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә һәр барчаларыбыздан да әйтелгән иге-чиге булмаган хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан, күңелләребезнең түреннән чыгып әйтелгән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля ай буе тоткан уразаларыбызны, укыган таравих намазларыбызны, биш вакыт намазларыбызны, биргән садакаларыбызны, кылган догаларыбызны кабуллардан кылса иде. Кадер кичләренең әҗер һәм савапларына ирешеп, Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән әҗер һәм саваплар бәрабәренә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән кыямәт көннәрендә Бу дөнья бетеп, ахирәт көнендә, бакыйлыкта һәрберебез Аллаһ Тәгалә каршысында берәм-берәм җавап биргән вакытларыбызда Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән кылган гамәлләребезне кабул кылып, Үзенең рәхмәте белән җәннәтләрдә очрашуларны насыйп итсә иде. Ни өчен җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән диябез? Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең өммәтенә мөрәҗәгать итеп, "Лән юдхила ахадакумул җәннәтә гамалаху" дигән. Сезнең ди берегез дә кылган гамәлегез җәннәткә кертмәс ди. Сезнең кылган гамәлегез никадәрле күп булса да, көн саен тәүлектә 24 сәгать вакыт булса, тәүлекнең һәрбер сәгатендә садака бирсәң дә, Бер туктамый намаз укысаң да, көн саен, көн саен ураза тотсаң да, менә бу шушы Аллаһ йорты булган мәчеттән чыкмыйча гыйбадәт кылсаң да, җәннәткә керә алырлык гамәл кылып булмый. Менә без гел әйтәбез, кеше үлгәннән соң урыны җәннәттә булсын дип әйтәбез. Урыны җәннәтнең түрендә булса иде. Урын, урыны җән, Фирдәүс җәннәтендә булса иде дип әйтәбез. Җәннәтнең нинди генә генә булса да, адәм баласы кылган гамәле белән керә алмый. Җәннәт ул шушындый урын, җәмәгать. Анарга лаеклы булыр өчен Аллаһының рәхмәте кирәк. Ә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешер өчен аның ризалыгын алырга кирәк. Менә мөһим, мөһим булган әйбер. Аның ризалыгы. Ә аның ризалыгын алу өчен ихласлык кирәк. Ә нәрсә ул ихласлык? Ул ихласлык эчкерсезлек дип атала. Кер юк бернинди. Аллаһка гыйбадәт кылган вакытта аның ризалыгы өчен генә эшлисең. Менә җәмәгать һәрберебезнең исән вакытыбызда Аллаһ Тәгалә белән ике арада икегезнең икебезнең генә һәрбер кешенең Аллаһ белән ара, ике, икесенең арасында сер булырга тиешле бер. Аллаһ Тәгалә генә белә торган хатының да, балаң да, күршең дә, әти-әниең дә белми торган бер серле гамәл булырга тиешле. Ягъни Аллаһ Тәгалә генә белә торган, кешегә күрсәтми торган. Ихласлы булыр өчен җәмәгать кешенең белүен кеше белмәсен иде, Аллаһ кына белсен дигән ният булырга тиешле кешедә. Менә сахабәләр мәчеткә килгән вакытта да фәкыйрьләрнең дә бит күңелләрен сындырмаска кирәк. Менә миңа фәкыйрь булганга күрә бирә бит инде дип әйтеп күңеле сынмасын өчен сахабәләр фәкыйрьләр кергән вакытта аяк киемнәрен кая куя, шунда карап торганнар да аяк киеменең эченә салганнар тәңкәләрен, садакаларын. Ягъни яшерен эшләгәннәр. Ни өчен бу җәмәгать ихласлык? Ихласлы гамәл Аллаһ Тәгалә каршысында сине коткара. Менә шушы кешегә Аллаһ Тәгалә үзенең җәннәтен бирә. Баштан үзенең ризалыгын бирә. Үзенең рәхмәте белән аннары җәннәткә кертә. Менә безнең максатыбыз җәмәгать нәрсә булырга тиешле. Пәйгамбәребездән сахабәләр сорыйлар. Эй Аллаһ илчесе, син хәтта син дә гамәлең белән җәннәткә керә алмыйсыңмы дип сораганнар. Пәйгамбәребез әйтә, "Вәлә әнә" ди. Мин дә ди җәннәткә керә алмыйм гамәлем белә ди. Әгәр уйлап карасаң, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең гамәле аның кебек гамәл кылган кеше берәү дә юк. Рамазан аендагы аның юмартлыгы, башка айларда ул юмарт булса, искән җил шикелле бер туктаусыз садака бирә торган булган. Рамазан аенда. Төннәрен намаз укыган вакытында, менә без тәравих намазлары укыдык бит инде, җәмәгать. 20 рәкәгать, сәгать ярым намаз укыйбыз. Аяк асты инде авырта башлый. Борчый башлый. Утырасы килә, аякларны сузасы килә, ял итәсе килә. Ни өчен шулай эшлибез? Аллаһының ризалыгы өчен генә. Кыямәт көнендә 50 мең ел дәвам итә торган, 50 мең ел дәвам итә торган кыямәт көнендә синең хәлең җиңел булсын өчен. Ни өчен җәмәгать кыямәт диябез? Кыямәт. Кыямәт ул кыям дигән сүздән алынган. Менә намазда басып торабыз, кулларыбызны куеп. Бу кыям. Нәрсә ул кыям? Ул басып тору. Кыямәт көне ул кыям дигән сүздән алынган. Бөтен кеше басып торалар. Ва нуфиха фихи ухра фа идахум кыямуй кыямун янзурун. Сур быргысына Исрафил фәрештә өрер, бик каты яман тавыш чыгарып, сур быргысына өрә, кешеләр бөтенесе каберләреннән торып чыгарлар да һәм басып торырлар ди, карап торырлар ди. Менә җәмәгать шушында кеше уйлый, нинди гамәлем мине коткарыр икән дип. Нинди гамәл коткарыр икән мине? Иллә мәгәр ихласлы гамәл. Хәтта җәмәгать күп гамәл дә түгел, күп гамәл түгел. Кеше күп гамәл белән килергә мөмкин. Аның турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кыямәт көнендә тау-тау изгелекләр белән килерләр ди. Тау-тау. Ләкин ихласлык юк. Садака биргән мактасыннар диеп, намаз укыган күрсеннәр әле диеп, хаҗга барган хаҗга барды дип әйтсеннәр өчен. Сугышкан, ягъни җиһад, батыр, герой исеме алыр өчен. Коръән укыган, матур укый дип әйтсеннәр өчен. Ягъни ихласлык юк. Менә ул җәмәгать ихлас Аллаһ өчен генә эшләнергә тиешле дигән сүз. Матур укый дисеннәр. Оста дисеннәр. Ничек кенә булса да әйтсеннәр. Ләкин синең күңелең Аллаһ ризалыгы өчен генә булсын. Ва ма умиру илля лиябудуллаһа мухлисина лахуддин. Бәйинә сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә ди? Һич нәрсә дә әмер итмәдем мин ди. Ихласлы булырга гына әмер иттем ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ихласлы булырга. Иң мөһиме шул ихласлык. Ихлас, Аллаһ өчен генә гамәл кыл, Аллаһ өчен генә. Кайбер кеше әйтергә мөмкин. Менә мәҗлескә җыялар ашка. Вакыт җитә намаз. Ул намаз вакытында җыя беренчедән. Ашка җыючы кеше үзе гаепле һәм намаз вакытында утырып торалар. Берсе инде борчылып, намаз вакыты җитте бит, дип әйтеп, әгәр дә берәр бүлмәгә намаз укырга чыкса, ул кешене инде үтерә язалар. Менә чыгып китте, имеш намаз укый, имеш ул гына инде әллә кем. Анысын укып булмыймы яшереп, намазны күрсәтергә ярамый. Кем әйтте намазны күрсәтергә ярамый дип? Менә без җәмәгать килдек монда, кем безнең намаз укыганны күрми? Бер-беребезне күрәбезме? Күрәбез. Юл кырыенда намаз укыган э, кешеләрне күрәбез. Ни өчен намаз укыйлар? Кеше күрсеннәр дипме? Юл кырыенда намаз укыйлар. Чөнки мосафирлар намазның вакыты чыккынчыга хәтле намаз укырга э, телиләр. Менә ихласлык җәмәгать. Ихласлык. Кеше күзенә күрсәтер өчен түгел. Безнең җәмәгать, менә максатыбыз шушы булырга тиешле. Менә без моны онытмаска тиешлебез. Һич нәрсә дә әмер итмәдем, ди. Ихласлы булырга гына әмер иттем, ди. Ихласлы булырга. Минем өчен генә гамәл кылсыннар, ди. Кыямәт көне җиткәннән соң, кеше карап тора, шундый күп гамәле, садака биргән, корбан чалган, хаҗ кылган, мәчеткә йөрегән, намаз укыган, төнге намазлар укыган һәм башкалар. Тау хәтле изгелекләр, җәмәгать, күренеп тора. Шатлана бу кеше хәзер. Шатлана. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә фәяҗ пәйгамбәребез әйтә, фәяҗалуһа Аллаһу һәбәән мансура ди. Шушы бөтен гамәлен ди Аллаһ Тәгалә менә кояш яктысында күренеп тора торган тузан шикелле юкка чыгара ди. Бөтенесен. Ни өчен? Ихласлык юк. Аллаһ өчен эшләнмәгән. Хәзер бу әҗер савап өмет итә. Аллаһ Тәгалә әйтә: Кем өчен эшләдең шушы гамәлләрне? Бар шушы кешеләр янына, алардан сора, алар сиңа бирсеннәр бүләкне. Кем өчен эшләдең? Җәмәгать бу былай гына түгел, ул былай гына әйтелми, ул бик куркыныч әйбер. Бу кеше бит инде барыбер гамәл кылган. Гамәл кылган. Аллаһ Тәгалә юкка чыгара да һәм җәһәннәм бу кешегә. Җәһәннәм. Җәһәннәмгә ди, йөзе белән түбән каратып ыргытырбыз ди. Җәһәннәмгә. Без аны тәмук диябез инде. Җәһәннәмгә йөзе белән аска таба каратып, чөнки Аллаһ Тәгалә шуның хәтле каты ачуы килә, үзенең ризалыгы өчен эшләнергә тиешле әйберне кем өчендер эшләгән булганга күрә. Менә садака бирәләр, мин исемемне күрмәдем ди. Исемемне күрмәдем. Кая китте итте икән? Кая куйдылар икән? Нишләттеләр икән? Мин биргәнне белделәр микән? Менә күңелеңә шушындый уйлар керә. Белмичә калмадылар микән? Бирәсе дә калмаган икән. Бүтән бирәсем дә юк. Я, нәрсә өчен бирдең? Җәмәгать, кай вакытта урамда утырып тора цыганнар. Цыган белеп, белеп булмый аны, әллә ул цыган, әллә ул аны китереп куйганнар, әллә аның белән мошенниклар, әллә акча эшлиләр. Син аны белмисең. Әйе, белсәң, мошенник икәнен бирмисең. Ләкин җәмәгать Аллаһының ризалыгы өчен син аның итәгенә куеп киттең икән акчаңны. Аннары белдең икән, барыбер ул кабул. Чөнки Аллаһ Тәгалә синең ниятеңне белә. Кайбер кеше садакам кабул булмагандыр инде дип уйлый. Ниятең нәрсә? Син анарга Булышырга дип садаканы биреп киттең. Ләкин белмәдең аның китереп куйган кеше икәнлеген. Аллаһ Тәгалә кабул итә барыбер. Ни өчен? Чөнки син аның ризалыгы өчен бирдең. Һәм Аллаһ Тәгаләдән өмет итәргә тиеш. Эй Раббым, шушы гамәлем белән мине җәннәткә кертсәң иде дип. Үзеңнең ризалыгыңа ирештерсәң иде дип. Кечкенә генә гамәл булырга мөмкин. Кечкенә генә. Менә пәйгамбәребез бит болай гына әйтми аны саллаллаһу алейхи ва саллям. Ләкин кайбер кешеләргә аңларга авыр булырга мөмкин. Күр әле, бу кешене ничек шушылай гафу итте икән Аллаһ Тәгалә дип. Менә аны гел сөйләргә кирәк. Бер кеше гөнаһлы кеше, гөнаһлы, гомумән гөнаһсыз кеше бармы дөньяда? Беребез дә гөнаһсыз, гөнаһсыз түгел. Бу фахишә дип әйтелә. Фахиш ул сүгенүче дә булырга мөмкин, начарлык эшләүче дә булырга мөмкин. Ягъни нинди дә булса бер бозык гамәл, ягъни фахишәләрне дә беләбез. Зина кылучы да булырга мөмкин. Бара сахра буйлап, сахра, ком сахрасы, кояш кыздыра, эссе, үләргә җитешкән. Эчәргә су юк. Очрый ташландык кое. Ташландык ул. Аның сиртмәсе дә юк, аның бавы да юк. Азапланып, азапланып карый э, төшә, төбендә су бар. Төшеп су эчә, азапланып. Шушы коега төшеп. Җәмәгать, үзегез беләсез, коега төшер өчен баусыз нисез, анда бик каты мәшәкатьләнергә кирәк. Төшә, су эчә. Азапланып, шушылай ук, өскә үрмәләү, тагын да авыррак бит инде. Чыга. Чыга, чыгып җитсә, карый, эт тора, эт. Телен асылындырган, авызыннан теле чыккан, бик еш-еш сулый, үләргә җитешкән, шуның хәтле. Мәрхәмәт килә, кара әле, ди, бу эт, ди, минем шикелле сусаган бит, ди, үләргә мөмкин, ди. Нәрсә эшләргә? Этне алып төшеп булмый, тагын да мәшәкатьлерәк. Кире төшә, аның бит савыты юк. Кире төшә коега. Шушыннан суны аяк киеменә тутыра җәмәгать, аяк киеменә, галушка. Бу бит сахих җәмәгать, сахих хадис. Бухарида килгән хадис бу. Сахих Бухарида килгән хадис. Аны шушы аяк киеменә су тутырып, башкача аны тотып булмый, авызына каба ул аны тешләре белән. Һәм үрмәләп, аяклары белән мең мәшәкать белән чыга һәм шушы аяк киемендәге суны эткә эчерә. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вә сәлләм, "Ва гуфира ләһу" ди. Аллаһ Тәгалә шуның өчен гафу итте ди. Гөнаһларын шуның өчен гафу итте ди. Ни өчен шулай эшләгән ул аны? Ул тәүбә итеп, Аллаһның ризалыгын өмет итеп, Эй Раббым, бу синең ризалыгың өчен дип әйтеп эшләгәнгә күрә, нияте белән Аллаһ ризалыгы өчен эшләгәнгә күрә, шуның өчен гафу итте ди. Шуңа күрә җәмәгать, кем гөнаһсыз? Беркем дә гөнаһсыз түгел. Менә монда утырган кешеләр дә, менә монда басып торган кеше дә гөнаһлы. Кем гөнаһсыз? Фәрештәләр гөнаһсыз. Фәрештәләр миллионлаган, миллиардлаган җирдәге, җиде кат күктәге Аллаһ Тәгалә янындагы фәрештәләр берсе дә гөнаһлы түгел. Гөнаһ эшләргә кушсаң да эшли алмыйлар алар. Ә җәмәгать адәм баласы гөнаһлы. Ләкин кемнәрне Аллаһ Тәгалә ярата? Гөнаһлардан тәүбә иткән кешеләрне ярата. Аннарыга калдырмыйча, ашыгып тәүбә иткәннәрне ярата. Һәм менә шушы кешеләрнең ихласлы, кечкенә генә булса да, ихласлы булган гамәлләрен ярата. Менә шушы безнең җәмәгать, шушы гамәлләребез коткарачак ихласлы булган гамәл. Тагы бер хадисне искә төшерәсем килә җәмәгать. Пәйгамбәребез әйтә бит инде саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһ Тәгалә каршысында Ике арада беркем дә булмый безнең. Кыямәт көнендә без без аны күз алдына китерергә тиешлебез. Менә хәзер син басып торасың, яныңда хатының да юк, балаң да юк, күршең дә юк, бернинди адвокат, юристлар юк яныңда. Каршыңда Аллаһ Тәгалә һәм ул синнән сорый, фәлән көнне, фәлән вакытны, фәлән сәгатьтә кич белән нәрсә эшләдең? Кая бардың? Җавап бирәсең. Бер нәрсә дә калмый. Ялгыз. Тәрҗемәче юк. Аллаһ Тәгалә белән икәү сөйләшәсең, бернинди тәрҗемә тәрҗемәче юк. Аллаһ Тәгалә синнән сорый, син җавап бирәсең. Шушы көнне шул гөнаһны эшләдеңме? Эшләдем, Раббым. Ягъни таныйсың үзеңнең гөнаһыңны. Аллаһ Тәгалә әйтә, эй бәндәм ди. Син шушы гөнаһны эшләдең ди. Мин аны белдем ди. Мин сине ди. Бу кеше бетте дип уйлый, бетте баш. Җәһәннәм миңа. Аны башкалар карап торалар. Ул бөгелә бара, иелә бара, сәҗдәгә китә. Бетте ди. Эй Раббым, таныйм ди. Шул гөнаһыңны таныйсыңмы ди. Шул гөнаһны эшләгән идең ди. Хәзер бетте дип уйлый. Миңа бетте, җәһәннәм. Эй бәндәм ди, син шушы гөнаһларны эшләдең ди, шушы көнне ди, фәлән вакытны ди. Мин сине гафу итәм ди. Шушы гөнаһларың өчен, шушы гөнаһларыңны мин сине гафу итәм ди, шушы гөнаһларың өчен ди. Һәм шушы бәндә Аллаһ Тәгалә каршысында сәҗдәгә китеп, Аллаһ Тәгаләне мактап, Хәтта Аллаһ Тәгалә әйтмәгән гөнаһларны, әй Раббым, минем әле шул гөнаһларым да бар бит, дип әйтә башлый. Аллаһның рәхмәте. Рәхмәт бу, җәмәгать, Аллаһның рәхмәте. Тагы шуны да әйтергә кирәк. Кайбер кеше гөнаһ эшли һәм гөнаһысын күрсәтә. Кешеләргә сөйли. Гадәттә үзенең туган дуслары белән очраша да, егетләр егетләр белән, кызлар кызлар белән очрашып, нәрсәдер кичә нәрсәдер, нинди аракы эчкәннәрен, нинди коньяк эчкәннәрен, нинди тәмәке тартканнарын, гомумән нәрсә эшләгәннәрен Алла сакласын, бер-берсенә мактанып сөйлиләр. Кеше гөнаһ эшләргә мөмкин, ләкин шушы очракта, шушындый очракта да Гөнаһыңны яшерергә кирәк. Яшер, кеше күрмәсен. Гөнаһ эшләвең бер гөнаһ. Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә. Ләкин аны тагын кешегә сөйләү, бу икенче гөнаһ, зур. Мәсәлән, тәмәке тарту ул гөнаһмы, юкмы? Ул гөнаһ. Зур гөнаһ. Акчаңны исраф иттең, иттең. Сәламәтлегеңә зыян китердең, китердең. Аллаһ Тәгалә биргән сәламәтлекне юкка чыгарасың. Кешеләр сине күрде, кешеләргә үрнәк күрсәттең. Менә җәмәгать кайбер кешеләр гаептән чыкканнан соң карыйсың, тәмәке кабызалар. Бер кеше тәмәке тарта торган була. Беркем дә белми тәмәке тартканын аның. Ләкин мәчеттән чыккан кешенең тәмәке кабызганын күрә дә, "Э, ана монда да тарталар икән" ди. Бу кеше ачыктан-ачык эшли башлый гөнаһысын. Син күрсәттең үрнәк. Бу бик зур гөнаһ. Куллу уммәти муафан илләл муҗаһирун ди пәйгамбәребез әйтә. Минем өммәтемне Аллаһ Тәгалә гафу итәр ди. Менә шушы кыямәт көнендәге шушы сораулардан соң гафу итәр, иллә мәгәр гөнаһларын күрсәтеп эшләүчеләрне генә ди. Гөнаһларын күрсәтеп эшләүчеләр, мактанучылар. Җәмәгать аннары тагын нинди зур гөнаһка игътибарны юнәлтәсем килә. Кешеләр, кайбер кешеләр бар. Монда булмасалар инде алар үзләренә әйтергә кирәк андый кешеләргә. Ни сәбәпледер җәмәгать намаз укыган кешеләрне гаеплиләр. Әгәр бер намаз укыган кеше булса, берәр нинди гаебе булса, менә намаз укып йөргән була тагын ди. Мәчеткә йөргән була ди. Менә мин мәчеткә дә йөрмим, намаз да укымыйм, минем күңелем чиста ди. Мин ди позориться итеп намаз да укып йөрмим ди. Намаз укучының җәмәгать берәр гаебен күргәннән соң, яки нәрсәдер вәгъдәсендә тормаганмы инде ул, яки нәрсәдер эшләгән дә акчасын бирмәгәнме, яки саранрак булганмы, Ләкин намаз укучы ул, җәмәгать. Намаз укый торган кеше. Син аны гаеплә. Син аны үзең күргәч әйт, менә синең шуңа гаебең бар диген. Ләкин кешегә яки үзенә, ник син намаз укып йөрисең алай булса димә. Менә кем әйтә намаз укыган кешене гөнаһсыз дип? Бармы намаз укый торган кеше гөнаһсыз? Аллаһ Тәгалә намаз укый торган кеше гөнаһсыз була дигәнме, юкмы? Фәрештәгә әйләнми ул кеше. Ни өчен җәмәгать намаз укый торган кешеләрнең гаебе күренә? Ник аларны гаеплиләр? Менә җәмәгать ак кием, менә ак. Әгәр анарга тап тисә, ул күренә. Тап тисә күренә. Әгәр дә күмер шикелле кап-кара булса күлмәгең, анда тап тисә ул күренми. Шуңа күрә менә аракы эчеп йөриләр. Тәмәке тарталар. Намаз да, гыйбадәт тә бернәрсә дә юк. Аларның гаепләре юк. Аларны гаепләмиләр беркем дә. Ләкин Аллаһ Тәгалә юлына баскан кешеләрне гаеплиләр. Һәм тагы бер әйбер бар. Менә гомер буе ди, эчте дә ди, хәзер ди йөри ди намаз укыган булып ди. Ник ул хәзер элек 50 ел э, намаз укымаган, арак эчкән, ул дәвам итәргә тиешме, җәмәгать? Аннары соң шушы намазга баскан кеше, гыйбадәткә баскан кеше, ул инде кайчандыр аракы да эчкән, бәлки тагын нәрсәдер нинди гөнаһлар да эшләгәндер, Аллаһ юлына баскан, намаз укый башлаган һәм бәлки үзенең күршесен, үзенең авылдашын очрата да, кардәш, тукта инде бу гамәлеңнән, әйдә инде Аллаһ юлына бас инде, гыйбадәткә бас инде, намазга бас инде, күпме гомеребез калгандыр инде, дип вәгазьли башласа, үзеңне оныттың мәллә ди. Нәрсә дигән сүз бу, җәмәгать? Ул ничек шушылай яшәгән, шушылай шушы динсезлегендә, шушы гөнаһка баткан хәлендә үлеп китәргә тиешме? Җәмәгать мондый әйберләрдән сакланырга тиешлебез. Мондый сүзләрдән, гаепләүдән. Күңелем чиста дип әйтү, күңелем чиста. Минем күңелем чиста. Ничек синең күңелең чиста булсын, җәмәгать? Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәмәгән көенчә, ничек син күңелемне, күңелең чиста дип әйтә аласың? Менә тагын шул намазга кайтабыз. Биш вакыт намазны Аллаһ Тәгалә фарыз кылган безгә. Ул гореф-гадәт түгел. Ул гореф-гадәт түгел, ул Аллаһ Тәгаләнең өстебезгә йөкләгән фарыз. Син анардан котыла алмыйсың. Без аңлыйбызмы, юкмы? Без анардан котыла алмыйбыз. Син менә сиңа Аллаһ Тәгалә, әйтик, биш тапкыр сиңа шалтырата сиңа. Биш тапкыр. Азан әйтелә, хайя аләс-салә дип, сине биш тапкыр чакыра. Аллаһ Тәгалә сине биш тапкыр чакыра намазга. Син биш тапкыр отклонять итәсең. Менә нинди ул, ничек аны аңлатырга була Аллаһка каршы килүне? Сиңа бер дустың шалтырата көненә биш тапкыр. Алмыйсың. Анда бит инде яшел кнопка, кызыл кнопка бар. Биш тапкыр шалтыраткан саен кызылга басасың син. Сиңа ул җәмәгать бер вакытны шалтыратмый башлый аннары. Барыбер трубкасын алмый дип. Аллаһ Тәгалә дә сине биш тапкыр намазга чакыра. Һәм син бер тапкыр да җавап бирмисең. Ничек син күңелеңне күңелем чиста дип әйтә аласың? Аллаһ Тәгалә синнән йөзен йөзен чөергән хәзер. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә берәрегезнең ди ие каршында ди бер елга агып торса ди, елга. Шушы елгада биш тапкыр коенсагыз ди, биш тапкыр. Сезнең тәнегездә кер каламы ди? Табигый хәл диләр сәхабәләр, калмый әлбәттә, чип-чиста була ул кешенең тәне. Менә нәкъ шуның шикелле адәм баласының хата гөнаһларын, кечкенә хата гөнаһларын биш вакыт намаз сәбәпле Аллаһ Тәгалә гел чистартып тора ди. Ә болай кеше гел гел керлән, гел керләнеп тора. Гел гөнаһлы адәм баласы. Әгәр дә җәмәгать бер кеше әйтә икән, минем күңелем чиста, намаз укымасам да диеп, гыйбадәт мәчеткә йөрмәсәм дә, намаз укымасам да, ел буенча ак күлмәк мәсәлән киеп йөрсә, һәм ул аны аның белән эшләсә, аның белән йокларга ятса, аның белән бөтен җиргә барып йөрсә, бер ел буе күлмәгеңне салып ю инде дип дия башласаң, минем күлмәгем чиста дия аламы ул? Берничек тә чиста дия алмый. Күпме алма ике көнгәме, өч көнгәме бер күлмәгебезне алмаштырып торабыз. Юып торабыз. Нинди генә юа торган средстволар кулланмыйбыз. Нинди генә юк. Порошогы да бар, сыегы да бар һәм башкалар. Исемнәре дә төрле-төрле. Нинди генә әйбер уйлап тапмыйлар чистартыр өчен. Җәмәгать, ә Аллаһ Тәгаләнең безнең калебләребезне сафландыра торган гамәл гыйбадәтләргә салкын карыйбыз. Ураза ул чистарта. Намаз беренче чиратта чистарта. Корбан чалу чистарта. Садакалар бирү чистарта. Хаҗга бару чистарта. Менә җәмәгать, күпме Аллаһ Тәгалә безгә биргән калебләребезне чистартырга. Ләкин әйләнеп кайтам шушы әйбергә. Кыямәт көнендә ихласлы гамәлебез генә коткара. Ихласлы гамәл генә. Бер вакытны Аллаһ Тәгалә менә бит инде Аллаһ Тәгалә белән ике арада тәрҗемәчесез сөйләшерләр дип әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Каршысында җәһәннәм адәм баласының. Уң ягына карый гамәл, гамәлләре, сул ягына карый гамәлләре. Менә синең иң иптәшләрең, менә җәмәгать, дөньядагы вакыт, дөньяда вакытта синең иптәшләрең күп булырга мөмкин. Ләкин үлгәннән соң синең иң якын иптәшең кабереңдә, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршында иң яхшы иптәш, яраткан иптәшләрең, дусларың, изге гамәл. Бер вакытны пәйгамбәребезнең өенә саллаллаһу алейхи ва саллям пәйгамбәребез өендә булмый, бер хатын килеп керә, кулына ике кызын күтәргән, кечкенә кызын. Хәер сорый. Гайшә анабыз эзли өйдән ризык, Өч хөрмә таптым ди. Гайшә радияллаһу анһа әйтә, пәйгамбәребезнең иптәш, тормыш иптәше, хатыны. Өч хөрмә таптым ди. Шул өч хөрмәне инде икесен бу кызларга, берсен әнисенә бирә инде. Теге кызлар инде аны ул хөрмәне финик инде ул, җәмәгать, без авыз ача торган менә. Шушыны ашап бетерәләр дә һәм әниләре инде авызына кабам дигән вакытта кызлар карыйлар. Балалар шулай бит инде. Әниләр бит шулай бит инде. Өзеп бирәләр бит инде авызыннан. Авызына кабам дигән вакытта кызлары карап торалар. Шушы үзенә дигән хөрмәне икегә бүлеп, икегә бүлә дә берсен бер кызына, икенчесен ике, икенче кызына бирә. Гайшә анабыз карап тора. Үзе коры калды инде. Үзе бер нәрсә дә булмады. Үзе дә ач бит инде ул җәмәгать. Ул болай гына сорап э, кермәгән бит инде. Чыгып китәләр. Пәйгамбәребез кайта. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Гайшә анабыз радияллаһу анха хәлне сөйләп бирә. Менә шундый хәл булды ди. Әнисе ди, кызларына бүлеп бирде ди, шушы хөрмәне икегә бүлеп бирде ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ белән ант итеп әйтәмен ди. Аллаһ Тәгалә ди, шушы хатынны ди, гафу итте ди, шушы гамәле өчен ди. Шушы гамәле өчен ди, гафу итте ди. Нәрсә өчен? Ихласлы булганы өчен. Мәрхәмәтле булганы өчен. Ихласлы гамәл җәһәннәм газабыннан коткара. Күп гамәл түгел. Югыйсә, күп гамәл кылган кеше ул иң күп иң күп гамәл кылган кеше ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Сахабәләр дә шуңа күрә сораганнар, эй Аллаһ илчесе, син дә җәннәткә керә алмыйсыңмы гамәлең белән дип. Төнлә намаз укыган вакытта аяк аслары шешеп, ярыла торган булган. Төнлә озак басып торып намаз укыганга күрә. Пәйгамбәребез җавап биреп әйтә, әйе ди, мин дә гамәлем белән җәннәткә керә алмыйм ди. Иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә мине үзенең рәхмәте белән җәннәткә кертсә генә ди керә алам ди. Җәннәтнең бәясе җәмәгать кыйбат. Җәннәтнең бәясе кыйбат. Урыны җәннәттә булсын гына дип әйтеп булмый җәмәгать. Җәннәткә лаеклы булыр өчен дөньяда һәрбер көнебезне Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәткә багышлап мөмкин кадәр ахирәт сәфәренә әзерләнгән вакытта, ахирәт сәфәренә әзерләнгән вакытта һәр көнне әзерләнергә тиешлебез. Шушы капчыгыбызга, иман дигән капчыгыбызга ихласлы булган гамәлләрне тутырып яшәргә тиешлебез, җәмәгать. Менә шушы вакытта безнең гомеребез файдага узган була, иншаллаһ. Ахирәт мәңгелек. Менә Рамазан ае кайчан җитә дип 11 менә мартта башлана инде, 10 мартта инде э, тәравих намазы укыйбыз дип көтеп тора идек. Үтте дә китте җәмәгать. Үтте. Намаз укыган кешегә дә узды. Тәравих намазлары килеп укыган кешегә дә узып китте. Тоткан кешегә дә узып китте, тотмаган кешегә дә узып китте. Ләкин үкереп-үкереп еласаң да кире кайтара алмыйсың син аны. Коръән укырга дәшеп кенә, Коръән укырга э, чакырып кына, өйгә Коръән укыттым дип кенә булмый. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә Коръәндә? Әгәр дә ди аларга ди үлем сәгате җитсә, фәрештә килеп ди җаныңны ди тәнеңнән аера башласа ди, калә рабби рҗиун дип әйтерсез әйтерләр ди. Ул вакытта эй Раббым, кайтар мине кире дөньяга, барысын да күрдем, аңладым дип әйтә. Фәрештәләрне күрде чөнки. Үз күзе белән күрде фәрештәләрне. Анарга нинди хәзер иман инде? Ул имансыз түгел, ул хәзер ышанды, ләкин соң. Фәрештәләрне күргәч, бөтен, бөтен кеше ышана. Бөтен атеист, бөтен материалист, бөтен безбожник, бөтенесе ышаналар. Ләкин файдасы юк, ул кәфер булып китте хәзер. Кайтар мине дөньяга ди, Аллаһ Тәгаләдән сорый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кәллә иннаһа калиматун хуа каилуха". Ул сүз ди, ул әйтелә ди, бөтен кеше аны ди, бөтен кеше әйтәчәк ди, кире кайтар мине дөньяга дип әйтеп. Ә без ә монда җаһилләр, наданнар әйтә, аннан кайткан кеше юк әле берсе дә ди. Шуны кайтарырга, кайтырга тели. Аллаһ Тәгалә юк ди, юк ди, булмаячак ди. Шлагбаумны төшереп куйды Аллаһ Тәгалә. Бетте. Менә җәмәгать үкенеч кайда ул? Менә ул үкенеч шушында. Ә алда нәрсә? Мәңгелек. Гамәлең бармы? Юк. Гамәлең булса ихласлымы? Ансын инде җәмәгать кыямәт көндә беләбез. Шуңа күрә сәхабәләр курыкканнар, гамәлем кабул булдымы икән минем, юкмы дип курыкканнар. Әбу Һурайра әйтә шуның өчен, әгәр ике рәкәгать ди, намаз укысам ди, аның кабул булганлыгын белсәм ди, Аллаһ Тәгалә кабул иткәнлеген белсәм ди, үлүне теләр идем ди, үлүне. Чөнки кабул иткән, шушы кабул иткән белән җәннәткә керер идем ди. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да җәмәгать үзебезнең кылган гамәлләребез белән изге гамәлләребез белән ихласлы булган гамәлләребез белән бу дөньяда гамәл кылып ахирәт көнендә кыямәт көнендә кешеләр каберләреннән терелеп чыккан вакытларда каберләр ярылып Мәетләр терелеп чыккан вакытларда, яп-ялангач көенчә Аллаһ Тәгалә каршында баскан вакытларыбызда, үзебезнең ихласлы гамәлләребез сәбәпле Аллаһ Тәгалә безне үзенең рәхмәте белән, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең шәфәгате белән, яклавы белән җәннәтләрендә һәм Фирдәвес җәннәтләрендә очрашуларны очрашырга һәр барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Вальхамдулиллаһ.